Мен шат болар едім. Ешткән бар, но мына яңырақ yazылып шыққасын, анда нықлап қарардым, менде премия, шуның үшін премия берсәләр мен бик шат болар едім. Жер мынан бик ұзақ эшләргә кирәк бит ул. Бер көн генә түгел, ана заранее планировать керек, ясарга кирәк. Мына минем шундый варианттар бар. Бер җиргә мин 10 аранжировкалар заказывать иткән бар. 10 аранжировка. Шуннан берсен генә сайлап алаң да и җыр чыгараң. Опыт җыйлайды инде, опыт. Ел сайын халық мынан аралашқан инде татар телендә башкорт. Район аркалылар шуның өчен күп сөйләшергә туры килә, шуның өчен тел устара. Акыл күбәя, тел устара. Яратмаган кешеләр күп, улар булырга тиеш. Яраткан кешеләр улар да булырга тиеш. Яратмаган кешеләр улар наоборот көч бирә. Бер Катын нема әйтеп куйсалар, мен прямо, ага, значит, еще награк эшләйм, ну, то есть, әйбәт эшләр или күбрәк эшләйм. Ул мине, наоборот, шундай ситуациялар мине илһамландыра.